Мин бала чактан кабатлый торган фраза бар. Максатсыз адам ыштанмаган каләм дигән. Мөселман кешесенең барыбер тормышта максаты бер инде. Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешергә омтыласың. Шуңа күрә бу дөньяны вакытлы дөнья дип, мәңгелекне мәңгелек дип шамалап, уйлап, шулай итеп эшлисең һәм барыбер синең башыңда теге ахыргы маршрутны уйлап яшисең. Ләкин көндәлек тормышта мин үземнең теге тәрбиямне, тотышымны стоицизм фәлсәфәсенә буйсындырырга тырышам. Анда бер принцип бар, син идарә итә ала торган сораулар, мәсьәләләр бик аз, шикле. Беренче чиратта син бары тик теге яки бу мәсьәләгә карашыңны гына контроль итә аласың. Мин үземне шулай итеп тотарга тырышам. Ул гел барып чыкмый, бик еш кына юк бар өчен борчылам. Әмма шундый буларга дигән максатым бар. Гадәттә без йөрәктән йөрәккә тапшыру менә шундый соллы кешеләр турында гомерләрен анда мәгарифкә, иҗатка, белмим анда тарихка багышланган кешеләр турында ясыйбыз, багышлыйбыз. Ә сезгә әле ни бары 27 генә яшь. 27 яшь булса да инде бихисап эшләр башкарылган һәм исемегез дә бар. Менә нәрсә хисабына моңа ирешеп булды дип уйлыйсыз? Нәрсә танытты сезне, Айдар? Миңа калса, татарда бит танылуның бер җиңел ысулы бар. Теге яки бу эшне әле беренче булып эшләсәң, син таныласың. Мин шундый ирак заманга туры килдем. Индидер проектлар, заманча проектлар актуаль булган заманга, индидер тәрҗемә проектлары һәм Гарри Поттерлар. Тагын нинди проектлар булды? Гыйлем проекты, татар теленә фәнни әсәрләрне, фәнни эшләрне тәрҗемә итү проекты. Кыскасы, менә шундый, интернет заманы, медиа заманы бүген гомумән танылу асылда бик җиңел төсле һәм бу качак мине куркыта да, теге менә бар әле синдром самозванца дигән төшенчә. Ул миндә качак бик көчле, мин үземнең бер эшләгән эшне дә качак эш дип санамыйм. Бик теге аз эшләнгән һәм асылда шундый аз эшләнгән чынлыкта. Минем фикерем шундый. Әле менә бу тапшыруга төшү хөрмәтенә әле лаек буларга кирәк миңа калса. Әйе. Әмма алай да менә бу Гарри Поттерда тоталасым килә. Укучысы булдымы татар укучысы? Әйе. Менә сезгә килеп әйтләр, шәп булган бу дип татар теленә тәрҗемәсе. Шәп булган һәм эшләп бетергә кирәк дип, менә әле ул бит әле тулысынча тәмамланмаган проект чынлыкта. Кайчан чыгарасыз, кайчан бастырасыз, кайчан тегесен эшлисез, кайчан монысын эшлисез дип сорыйлар. Аның укучысы бар. Әлбәттә, миллионлаган түгел, әлбәттә, әмма укучысы бар. Кем аның укучысы? Безнең заманда бит инде кухня телендә дә сөйләшүчеләр бик аз калып бара. Аның укучысы Гарри Поттерның татар телле фанатлары бар. Алар күп, шундый зур армия чынлыкта. Һәм үз заманында 90-нчы елларда туган, үскән, татар телендә тәрбия алган һәм менә шул алган тәрбия шаукымында әле бүген дә татар телле булып яшәүче яшьләр әле күп. Безнең буын инде. Әйе. Менә без менә шул буын кешеләре, ә менә сезнең буын нинди кыйммәтләрдә тәрбияләнде? Сез үзегез Актаныш егете, татар гимназиясендә укыдыгыз. Ул вакытта мөхит нинди иде? Хәзер мөхит нинди чагыштырсак? Конкрет безнең буын ул бит мәктәпкә 2004 елда кергән буын. Һәм бу вакыт ул әле татар теле латинцага күчәргә тиеш дигән идея үлеп бетмәгән вакыт. Һәм мәсәлән, мине мәктәптә каршы алды 2 язылы дәреслектәр, 2 язылы китаплар, латинцадагы, кириллицадагы. Кыскасы, һәм без укыган китапларда ничектер әле башкачарак төсмердәге китаплар иде. Менә безгә милли тәрбия ныграк керә алгандыр. Әлбәттә 90-нчы еллардагы сыман иреклелек түгел, нәкъ менә азмы күпме шундый утыраклашкан
милли тәрбия безгә татар телен һәм татар әдәбиятын бик җитди дип укыттылар. Безнең сәгатьләр күп иде. Актанышта булгач бигрәк тә инде ул барысы да бик күп һәм безгә башлангыч сыйныфларда ук Җәлил Тукай дип кенә түгел, ә Җәлил кайсы мәдрәсәдә укыган, аның укытучылары кем булган, Тукайның бөтен биографиясе менә шундый вак детальләр дә ул сыңып калган. Ну һәр хәлдә миңа сыңып калган инде ул. Милли чаралар бик күп булган күрәдер. Хәзер гомумән теге балаларның мөмкинлекләре күбрәк, мәгълүмат күбрәк, аларга мәктәптә бирелә торган белемнең гомуми массасы да күбрәк. Ләкин замана гомумән чак кына башкарак. Ул күплекнең күпмесе генә эләгеп каладыр һәм ничектер шундый тоташ тулаем бер милли тәрбия бирү авырактыр хәзер. Чөнки тышкы факторлар бик күп. Мәктәптән тыш бик күп нәрсәне үзләштерә аласың. Без барыбер әле интернетны урта сыйныфларга табагына ныклап үзләштерә башлаган бәхетле буын. Шуңа күрә без әле интернет азрак булган заманны да хәтерлибез. Һәм безгә нәкъ менә укытучыларның китапларының тәрбиясе, йогынтысы ныграк бирелә иде. Менә тагын яшькә таянып бер сорау бирәсем килә. 27 яшь, әмма фикерләү, тормышка караш буенча сезне 27 яшьлек егет дип әйтмәсен. Менә моңа кем йогынты ясады дип әйтимсез инде бу карашларга? Кем формалаштырды сезне? Әти-әни, укытучылар, авторлар? Бердән әти-әни гомумән теге безнең шундый балачак, ул барыбер теге, мәсәлән, әтинең иртә вафат булуы, ул барыбер ничектер дөньяга тормышка карашны җитдирәк итәргә формалаштырырга мәҗбүр итә. Миңа 9 яшь иде. Теге ул кадәр ул балачакта барыбер зур фаҗига булып тоелмый инде. Зур фаҗига инде 9 яшьтә әтине югалту. Әмма балачакта караш теге кабул итү вакыйгаларны башкачарак. Әмма ул барыбер теге йогынты ясый синең фикер сөрүшеңә. Бердән икенчедән шул ук әтидән күчкән гадәт, китап уку гадәте. Авторлар әлбәттә, авторлар йогынты ясагандыр, чөнки мин 2нче сыйныфта укыганда, 3нче сыйныфта укыганда нәкъ менә милли тарих буенча китапларны укый башлаган идем. Менә мин һаман да хәтерлим, Сөембикә Ханбикә турында укыган бер китапны, һәм ул китапны мин шул 3нче сыйныфтан башында укыганмындыр. Ул миңа тәэсир итте. Менә укып бетердем дә мин аңладым. Менә безнең милләтебез бар, безнең тарихыбыз булган. Сөембикәне бик кызганыч. Бу 2нче сыйныфта. 3нче сыйныфтан башында. 2нче сыйныфта мин дин белән кызыксына башладым. 2нче сыйныфның ахырында дин белән кызыксына башладым. Ниндидер өйдә безнең намазда, дугада булган бер кеше дә юк иде. Әтигез инде профессия кешесе. Әти минем тракторчы. Әмма әтинең гомерлек гадәте, балачагыннан ул китап уку гадәте бар. Ул ниндидер анда маҗаралы китапларны, детективларны һәм башкаларны укый әлбәттә. Әмма аның өйдә фәлән китап бар иде һәрвакыт, мәсәлән, шул трактор буенча. Минем энекәшем дә техник юнәлештә. Һәм энекәш тә шул гадәтне куа, аның да теге үз һөнәренә хөрмәте, мәхәббәте бик зур. Ул шулай ук анда КамАЗлар буенча, шул тракторлар буенча аның фәлән китабы бар. Ул теге схемаларны актарып, нәрсә өйрәнеп эшләп тора иде. Әй. Һәм менә шул чорда мин өйдә ялгыш кына табып алдым бер динирәк китапны, һәм шул китапны актараштырып, укыштырып, миңа соңрак нинди китап икәнен белдем. Ул Идел журналының 90нчы еллар башында чыккан ниндидер шундый бер альманах сыман бер дини җыентыгы булган. Әни безнең китапка укыганнар укучы түгел, ул миңа гәҗит журнал укырга мәхәббәт тәрбиялисен дә буладыр. Чөнки без әни белән ярыша сканвордлар шиша идек һәм шиша бездә. Дөресрәге аны килеп төртә торган сорау була гадәттә. Мәсәлән, илләр буенча, башкалар буенча, һәм мин балачакта төрле илләрнең башкалары, флаглары, бу валюталар язылган бер дәфтәр язып чыккан үземә теге. Сканвордлар шишәргә җиңелрәк булсын өчен. Менә шул чордан үземне китаплы итеп тәрбияләргә тырыштым. Ул тырышу максаты түгел, үзеннән үзе килгән шундый бер. Миңа кызык, мин аны укыйм. Миңа кызык, мин ул материалларны үземә язып барган мөмкинмен. Айдар, гадәттә менә шундый акыллы балаларны, батаннарны дип әйтик инде, яратып энә бетермиләр, шиметеп алырга гына торалар. Буллинг белән очрашмадыгызмы мәктәптә? Миңа теге батан булганга күрә ниндидер алай буллинг булмагандыр. Түбәтәй мин шул 3нче сыйныфтан биле Түбәтәйдә йөрдем мәктәптә укыганда, мин мәктәптән бетергәнче диярлек мин Түбәтәйле егет идем. Минем теге образ Түбәтәй белән һәрвакыт. Түбәтәй һәм күзлек.
ул вакытта шулай иде. Һәм түбәтәйле булган өчен дә миңа авыл мәктәбендә бер-ике тапкыр шулай бәйләнеп карадылар, ничектер тискәрерәк югарак сыйныф укучыларыннан шундай булып алды. Әмма ул шулай бик тиз тукталды, чөнки минем абыем бик тиз туктатты ул әйберне. Һәм андай буллингны кичермәгән дисем дә буладыр. Октаныштан, демәк, Казанга килдегез, менә һәм КФУда укыдыгыз. Без хәзер китапхана янында. Миңа калса монда яшәгәнсездер сез укыганда. Юк, мин бу бинада чагыштырмача сирәк була идем, чөнки китаплар бөтен нәрсә интернетта бар, һәм мин монда бик сирәк очрактана килә идем. Утырып алыр өчен, читальный залда эшләп алыр өчен, сирәк. Без дуслар белән еш кына башка җирдә утырып эшлидек, аралаша идек. Булай үземә кирәк китапны мин я интернетта табам, яки бөтенләй сатып ала идем. Чөнки сез бай студент идегез. Путин стипендияларында, безнең рәисебезнең стипендияларында алучы студент. Нинди стипендиялар иде ул һәм ни өчен бирелде алар сезгә? Мин мәктәптә укыганда тарих фәннән бөтен Россия олимпиадасы җиңүчесе булдым. Башта призерым, җиңүчесе, шуңа күрә миңа олимпиадникка менә как раз мин укырга кергән елны барка килде президент гранты, Путин гранты, аннан соң ректор стипендиялары барысы бергә йөреп миңа килде һәм мин аның алар дәвам итсен өчен кирәк иде барыбер мәктәп университетта укыган вакытта даими рәвештә эшләргә, аларны расларга кирәк иде. Шуңа күрә миңа менә уку дәвамында даими рәвештә конференцияларда катнашырга, фәнни публикациялар ясарга, ниндидер активлык алып барырга кирәк иде, ул шундый бер шарты. Һәм аннан соң әле өстәлдә Оксфорд фонды стипендиясе, шундый бер фонд бар иде, аның шулай стипендия программасы булды. Кыскасы, мин университетта укыган вакытта үзем тулысынча тәэмин итеп яшәйдем. Ни өчен Казан? Ни өчен анда Мәскәү, Питер, чит илдә уку түгел? Сезнең бит мөмкинлек бар иде югыйсә. Мөмкинлек бар иде, минем МГУга чакыру да бар иде, анда тарих кафедрасына факультетында укытучылар белән мөнәсәбәтләр дә яхшы иде. Әмма миңа нәкъ менә диннәрне өйрәнү фәне кызык иде, фәлсәфә, диннәрне өйрәнү. Һәм ул юнәлештә Россиядә иң көчле кафедраларның берсе менә үзебездә Казанда. Безнең кафедра ул кайбер фәнни юнәлешләрдә эксперименталь кафедра булып тора. Без менә безнекеләр уйлап чыгардылар юридическое религиоведение дигән юнәлешне. Ул хәзер актуаль, ел саен бик күп магистрлар кабул итәбез. Һәм мин шуларны уйлап үзебездә укырга булдым. Өстәвенә Казанда калу миңа мөмкинлек бирә иде төрле проектлар белән шөгыльләнергә. Мин шунда уйлап, менә шул гыйлем проекты турында, төрле хыялларым турында уйлап Казанда калырга булдым. Казанда калуыгызга үкенмисезме? Кайчак андый фикерләр туыштыра. Китәсе калган икән дип, ләкин гомумән алганда юк, үкенмим, чөнки бит барысы бергә җыела килә инде. Менә Казанда бемитендә укып кына ятмадым, төрле шул менә проектлар Казанда эшләнгән, барысы да әйберләр. Шуңа бердә юкка булмаган. Аннан соң Казанда калу ул миңа шул стипендияларны күбрәк итеп алырга мөмкинлек бирде. Аннан соң инде Актанашка кайту бик җиңел иде. Кайтып йөрергә мин университетта укыган вакытта бик еш кайта идем авылга. Һәм шулай мин беренче курсның ахырында минем әле шул стипендия күпләп бер килгәч, күптәнге хыялны чынга ашырып, авылда безнең хатада мунчада салдырган иде. Менә бит. Минем өчен бик мөһим иде, чөнки әнигә шундый бер ярдәм күрсәтү, өйдәгеләргә ярдәм күрсәтү ул минем өчен бер зур хыял, бер максат иде. Һәм аны Казанда укыган вакытта чынга ашырып булды. Сезнең Айдар тагын туганнарыгыз? Минем энекәшем бар һәм без гомумән 5 малай идек. 5 малай? 5 малай. Хәзер инде без 4. Без 5 малай идек аята. Берсе үлдеме? Әйе, минем бер абыем вафат. Ковид вакытында вафат булды. Булай без менә Роберт Миннуллин җырларындагыча 5 бала без тәгәрәшебез. Сум буена алып кайткан балалар без. Әйе. Чөнки әни Яңа Әлем авылыннан, ул Сөнгә якын. Сөн безнең өчен дә шундый сакраль елга. Димәк, сез Казанда укып, аннары соң бит инде Актанышка кире әйләнеп кайдасыз. Әйе. Казаннан китүләр авыр булмадымы? Мин тулысынча Казаннан китмәдем бит. Минем Казанда магистратурада уку дәвам итә иде. Мин
ай сайын айга 1-2 тапкыр Казанга килеп китә идем, я уку эшләре буенча, я менә Актанашта гимназия эшләре буенча. Мин ничектер ике шәһәрдә яшәүче кеше идем. Теге Яманда, я тегендә барып күренә идем. Үз укыган мәктәбегезгә кайтыгыз. Әйе, менә миңа белем биргән, тәрбия биргән, мине кеше иткән мәктәпкә үземнән менә шул вакытта нәрсә бирә алам, шуны бирергә дигән хыял бар иде. Канәгатьмесез сез? Бурыч кайтарылдымы? Бер өлеше мөгаен кайтарылгандыр да. Ләкин әле Актанашта эшлисе килгән кайбер эшләр бар, һәм асылда мин аларны һаман да эшләүне дәвам итәм, чөнки елга 2-3 тапкыр мин Актанаш гимназиясенә барып кайтам. Менә без анда хәзер кайчак музей белән кайтабыз, инде чаралар үткәрәбез. Кайчак үзем ниндидер очрашлар үткәрәм. Менә ул аралашу дәвам итә. Иң мөһиме менә ул эшләгән 2 ел дәврдә минем анда укучылар барга килде, фикердәшләр барга килде, укучылар арасыннан һәм безнең шундый аралашу дәвам итә. Укучылар белән дә, укучылар белән дә. Әйе, әгәр дә сезгә берәр мәктәпне җитәкләргә шундый тәкъдим килсә, ризалашыр идегезме? Мәктәп җитәкләү ул бик зур җаваплылык. Ул минем бер теге күңелдәге хыялларның берсе, ләкин ул бик зур җаваплылык. Мин бик уйлап кына бу адымга барыр идем. Нигә, нинди җаваплылык? Багаж бар, гыйлем бар, максатлар бар. Мәктәптә бит син җавап бирәсең үзең өчен генә түгел, укытучылар коллективы өчен дә һәм балалар өчен дә, аларның язмышлары, гомерләре өчен. Ул ата-аналар өчен дә ул колоссаль җаваплылык. Монда синең теге гыйльми багажыңа җитми, сиңа шәхес буларак бик зур тәҗрибә кирәк, шыдамлык кирәк. Мин мәктәп директорларына шуңа күрә бик зур хөрмәт белән карыйм. Ул бик зур кыюлык таләп итә торган вазифа. Менә күп кенә геройлар белән сөйләшкәндә, алар әйтәләр, менә мәсәлән тарихка мәхәббәтне фәлән укытучы уятты дип, анда әдәбиятка фәлән укытучы дип, сезнең гыйлемгә, гомумән анда ниндидер аерым бер фәннәргә мәхәббәт уятучы укытучыларыгыз кем булды? Мин бик бәхетле кеше, минем укытучыларым бик күп иде. Мин гомумән төрле мәктәпләрдә укыдым бердән. Шуңа күрә минем класс җитәкчеләрем һәм классташларым бик күп. Икенчедән, менә төрле фәннәргә мәхәббәт тәрбияләгән укытучылар күп чынлыкта. Мәсәлән, гомумән башлангыч сыйныфларда минем күңелемә кирип калды Диләфрүз апа, ул Исле Кормаш мәктәбендә минем класс җитәкчесе иде. Һәм ул миңа ничектер теге дәрестән тыш иркенләп үзем теләгән китапларны укырга мөмкинлек бирә иде. Гомумән беренче тапкыр олимпиадаларга мин аның белән бардым. Диләфрүз апага шуңа күрә бик зур рәхмәт. Инде алга таба мин белән эшләгән барлык класс җитәкчеләре барысы да миңа хәер-хаклы булдылар. Тарих фәнен олимпиадаларга мин йөрдем. Гимназиядә Миләүшә Максумова белән, Миләүшә апа белән без Казанга да олимпиадаларга йөрдек, Мәскәүгә дә, без аның белән катнаштык Умник Умица бәйгесендә, Россия олимпиадаларына җиңдек. Ул менә мәхәббәт минем үземдә бар иде тарих фәне. Менә шул мәхәббәт белән ничек эш итәргә, ничек менә гыйлемне структурага китерергә, ул менә Миләүшә апаның казанышы. 10нчы класста мин эшләдем һәм һаман да эшлим. Ленар Наилович белән минем гимназиядәге тәрбияче, шундый остаз, ментор дип әйтергә була, һәм ул минем шундый гомерлек остазым да. Мәктәпне тәмамлагач та, университетта укыган вакытта да ул миңа һәрвакыт киңәшләр белән ярдәм итә иде. Без аның белән бергә Актанашта лагерьларда эшләдек, гимназиядә бергә хезмәттәш булдык. Менә ул бик шундый шәп мөмкинлек булды мәктәпләр минем өчен. Мин мәктәптә гади укытучылар белән генә укымадым. Гади укытучылар миңа дуста булдылар, киңәшче дә булдылар, һәм ул аралашу һаман дәвам итә. Мин шуның белән бик тә бәхетлемен чынлыкта. Менә күп кенә интервьюларда сез әйткәнегез булды. Мин анда үземне галим буларак күрәм дип. Юлыгыз шуңа таба барамы? Әйе. Шуңа таба бара, чөнки мин музейда эшләгән тыш мин университетта да эшлим. Менә хәзер вакытта мин Казан университетында үзебезнең кафедрада өлкән укытучы булып торам. Менә шундый музейдан тыш шунда эшлим. Аспирантурада укыйм, кандидатлык хезмәтен язарга әзерләнәм. Шуңа күрә траектория шуңа таба бара инде. Айдар Шәйхин кебек Айдар булу өчен нинди хезмәтләрне, кемнең хезмәтләрен һичшиксез татар кешесенә укырга кирәк, танышырга кирәк? Мин балачакта укыйдым, Сәйер Яңгырасыда Рзадин Фәхретдинне, шул ук Мәрҗәйнең Мустафа Дәләхвәрен укыйм беренче тапкыр.
язучыларны, минем болашакта яраткан тарих авторларыннан Равил Фәхретдинов, Миркасым Госмановлар, бәлки шулар йогынты ясагандыр. Язучылар әлбәттә, Дәрдемәнд. Янсын беләбез. Минем краш хәзерге заман белән әйткәндә Дәрдемәндне бик яратып укыйдым һәм хәзер дә укыйм. Нәрсәсе якын аның иҗатында, нәрсәсе якын? Моңлылык. Миңа аның шундый моңлы образы ошый өстәвенә аның Дәрдемәндне кабат-кабат укырга кирәк. Менә анда сер бар. Ул серлек миңа бик ошый. Миңа гомумән теге яки бу мәсьәләдә ниндидер бер сораулар кабынуы, эзләнергә мәҗбүр булу, шифрларны ачыклау, шундый өлеше әдәбиятның бик ошый. Ул шигырьләр кайсы вакытта укыла? Менә нинди халәт булырга тиеш, нинди вакыт, төн, иртә, ничек? Күбрәк төндер. Кайчак мин иртәләрен теге яки бу шагыйрьнең шигырьләрен китаптан укырга яратам. Такташты мәсәлән теге кычкырып укуы өйдә үзеңдә булганда ул шундый бер кызык ритуал шунлыкта. Дәрдемәндне кичләрендер шулай уйланганда, кайчак үкенгәндә, шул менә ниндидер бер үкенеч хисләре туа бит, менә нигә без шундый хәлдә яки без нигә мин шушы мәсьәләдә шулай эшләдем дип. Берәр мисал китерә алабызмы хәзер? Тормыштан алынган. Әйтүе хәтта иске әйтүе дә авыр. Һәм гомумән үкенергә кирәк микән бу тормышта эшләгән эшләнгән, булды, китте, бетте. Әлбәттә, үкенүнең аның ниндидер теге шундый объектив мәгънәсе юк, әмма ул бит бер хис, үкенү хисе. Ул туа инде, мәсәлән, нигә теге вакытта шуны эшләргә өлгермәдем микән, тегене әйтергә өлгермәдем микән теге яки бу кешегә дип, андый кайбер карарлар турында уйлыйсың, нигә шулай эшләнә микән дип. Минем шундый теге бераз моңсурак үкенү хатирәсе ул әти белән бәйле. Менә балачакта ничектер әтидән теге яки бу әйберләрне нигә сорап калмадым микән дип. Мәсәлән, үзенең әнисе турында, үзенең балачагы турында, аннан безнең Әмма 9 яшьлек бала, ничек 8 яшьлек баланың турында уйлансын. Шулай инде. Шуңа күрә ул үкенү хисе шулай җыела куя инде, син гаепле түгел дигән. Менә мин үземнең нәселнең тарихы турында бик аз беләм. Менә күбрәк беләсе килә иде. Менә шул ук әтинең бар иде туганы әнисенең, безнең Дәвәнинең апасы, аның белән әле мин аңгырак яшьтә дә аралаша алайдым. Күбрәк нәрсә сорап калган тарих турында, нәсел тарихы турында. Чөнки мин әллә нинди шәхесләрнең биографияларын өйрәнәм, ә үз нәселемне белмим, мәсәлән. Андый үкенү хисләре була инде. Син барыбер үзеңнең бу дөньяда кем икәнлегеңне аңлар өчен, синең нәселеңнең, ата-бабаларыңның кем булганнарын, каян чыкканнарын, нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен аңларга тиешсең, белергә тиешсең. Ул 100% ниндидер бәйлелек бар дигән сүз түгел. Үзеңнең халәтеңне аңлар өчен бу бик кирәк минемчә. Аның кире эффекты да юкмы соң, мәсәлән, тискәре ягы да? Мәсәлән, үзен башка милләт кешесе буларак таный башлаулары. Бик мөмкин, бик мөмкин. Ләкин мин мәсәлән милләт темасына башкачарак карыйм. Минем өчен минем бүген үземне кем итеп хис итүем мөһимрәк. Әлбәттә, борынгы заманда минем бабаларым, кайсыдыр бабам, бәлки минем булгандыр фин-угыр халкыннан, кемдер булгандыр башка халыктан. Бик мөмкин, чөнки гасырлар дәвамында кешеләр аралашканнар, кушылганнар. Безнең вакыттан җире гомумән ул борынгы вакытта төрле халыклар яшәгән урын, фин-угыр халыклары, амарлар яшәгән урын, төрлесе булырга мөмкин. Әмма миңа мөһим бүген кем булуым, чөнки мин шулай бүген кемдер булып тәрбияләнгәнмен, үскәнмен. Алай дисәң, бәлки бүген милләттәшләребез арасында да, мәсәлән, үзләрен рус ягында башка милләт вәкиле итеп танучылар бардыр. Я хәзер яраталар бит инде әйтергә, мин анда бөтен дөнья кешесе дип инде. Милләтсез. Гәрчә аларның әти-әниләре татар булса. Әгәр аларны әти-әниләре татар дип тәрбияли алмаганнар икән, шулай алар тамырларыннан аерылган икән, аларны әлбәттә бик кызганырга туры килә. Һәм башка сорау туа инде. Менә шулай аерылган һәм үзләренең фикерләренә ныклап ышанган кешеләр, алар теге гомуми шундый милләт өчен мөһим микән, кирәк микән? Әгәр дә без аларга ниндидер теге милләт турында фикерне җиткерә алсак, алар тына кайгыра кирәк. Әгәр дә җиткерү мөмкин түгел икән, инде кешебезне башкага юнәлтергә мәҗбүрбез. Ул фаҗига, ул 21 гасырның фаҗигасы. Менә без хәзер милләт темасыннан дин темасына китербез, чөнки менә без мәчетне узабыз.
Ойдар, демек, динге сіз енді 8 яшьтә бала чактан килә башладыңыз, әмма барыбер исламга кертеп җибәрүче бер кеше булгандыр бит инде. Мин бу сорауга һәрвакыт җавап эзләргә тырышам. Аллаһ Тәгалә үзе сайлап керткәндер. Әйтәсе килә, чөнки индидер тышкы йогынты юк иде. Менә минем кызыксынуым каяндыр килеп чыкты. Мин аны белмим, каян килеп чыкканын. Нинди аңа сәбәп булырга мөмкин икәнлеген дә аңлау авыр, әмма каяндыр ул фикер туган һәм мин эзләнә башлаганмын. Әлбәттә, ярдәм итүчеләр булды. Аларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. Минем гаиләм диндә булмаса да, минем диндә булуыма беркайчан да каршы булмады. Ниндидер теге уен итә кабул итмәделәр, каршыда килмәделәр. Менә шундый зур рухи ярдәм булды, комачау итмәүләре. Чөнки күпләр аңламыйлар балаларның андый кызыксынуларын комачауларга мөмкиннәр. Мин дә аңламыйм. 8 яшьлек бала, мәсәлән, әти-әнисе диндә түгел икән, ничек ул үзе моңа килеп җитә? Аллаһ Тәгалә җиткергән, Аллаһ Тәгаләнең эше. Шулай дип кенә гомумән гомере буе. Аннары сез үзегезнекеләрне, өйдәгеләрне дингә тарта башламадыңызмы? Минем гаиләгә йогынтыдан битәр классташларга, якын тирәдәге кешеләргә йогынты һәрвакыт көчлерәк булды. Шуңа күрә мәктәптә укыган вакытта миңа ярып намаз укыган классташлар бар иде. Гимназиядә укый башлагач, кайсылар бер мәлне без интернетта яшәдек, гимназия интернетта егетләрнең барысы диярлек намаз укый иде. Ул менә шулай теге бер-беребезне күреп, беребезгә ярып, андый рәвештә минем йогынты һәрвакыт бар иде. Туран-туры гаиләгә йогынты ул авыррак. Инде олимпиада җиңүчесенә укуын дин белән бәйләргә нәрсә тәргиш булды? Мин бала чакта аралаша идем Вәлиулла хәзрәт белән, Вәлиулла Якуб белән, һәм шулай бер ялышкан вакытта белем алу турында сорау чыккач, ул киңәш биргән иде. 2 белем алырга кирәк дип кимендә, дини белем һәм сыйфатлы дөньяви белем. Ахырчыкта мин сыйфатлы дөньяви һәм шул вакытта дин белән бәйле булган дөньяви белем алдым. Ул тәргиш ислам дине белән түгел, гомумән диннәр белән кызыксыну аркасында килеп чыкты. Чөнки мин ислам дине аша башка диннәрне дә ничектер үземә якын итеп кабул итәм, өйрәнә идем. Католик динендә, менә башка көнчыгыш диннәрендә, менә аларны тәрәтен өйрәнү максаты мине китерде университетка, нәкъ менә диннәрне өйрәнү кафедрасына. Булай гомумиләштереп әйткәндә, аны әйтергә мөмкин, ул барыбер Алланы эзләү, Аллаһка якынайну эзләү дип. Менә мин инде 20 ел укыйм, белем алам, мәктәпкә кергәннән бирле. Барыбер әле белем алу бит тукталмаган. Әле аспирантура тәмамлагач та минем әле барыбер белем алуда, фәнни эзләнүләрдә дәвам итәчәк. Шуңа күрә ул гомерлек бер юл, белем алу аша Аллаһка якынаерга, Алланы табарга омтылу. Бер хәзрәт әйткән иде, хәзрәтләрне тыңлагыз, әмма хәзрәтләр кебек яшәмәгез дип. Хактыр. Ләкин мин шуңа да менә дини белем белән шикләнмәдем. Махсус теге дини уку йортында белем алмадым. Мин менә дингә комплекслы караш тудырырга мөмкинлек бирә торган диннең фәлсәфәсе, диннең социологиясе, тарихы, төрле диннәрнең тарихы өйрәнә торган уку йортында белем алдым. Дини белем алу теләге юкмы соң? Шул ук мәсәлән Риода, Болгар академиясендә. Тормыш ул гомумән әйткәнчә эзләнү һәм минем өчен ул беренче этапта барыбер Алланы эзләү. Мин аны кайчак хәтта әйтәм, идеаль тынлыкны эзләү дип. Ул шул ук Алланы эзләү инде. Һәм бу эзләнүләр барыбер белемне тагын да тирәнәйтергә мәҗбүр итә. Хәзер вакытта мин менә әдәбиятны өйрәнгәндә суфи тәгълиматында өйрәнәсе килә башлады. Мөгаен барыбер менә бу белем алу, дини юнәлештә төплерәк белем алу дәвам итәр. Барысы да алда, миңа калса. Ойдар, әйдәгез хәзер күбрәк фәнни эшчәнлек турында сөйләшик әле. Менә бүгенге көнгә нинди багаж тупланды?
кызыклы сорау һәм катлаулы сорау, чөнки мин берничә юнәлештә берсенә бәйле булып та бетмәгән юнәлештә, чөнки мин университетта укыганда менә бу католик тәгълиматы, католик теологиясын өйрәнү белән бик каты шөгыльләнгән идем һәм минем диплом эше ул католик теологиясына багышланган. Религиявен шундый бер тармагына, тар юнәлешенә. Ләкин мәсәлән музейда эшли башлагач, инде 3 ел музейда, монда әлбәттә тар әдәбияты тарихы һәм конкрет Шәриф Камал иҗаты, Шәриф Камалның биографиясы, аның замандашлары, аларның язмышлары, менә ул минем хәзер төп фәнни кызыксынуларның берседер. Һәм шуннан инде өченче бер юнәлеш барга килә башлады. Татар әдәбияты, татарлар тормышы һәм андагы менә төрле дини аспектлары, дини, фәлсәфи аспектлары дип әйтәгәндә. Ул әле минем башымда гына күбрәк, ул әле теге туплана материал, әмма бераз кызык кына шундый ачышларга, инде нәтиҗәләргә килермен дип торам. Менә карагыз, вакыт безнең рейтинглар чыгып тора анда. 50 иң өметле татар кешесе, я булмаса иң алдынгы татар кешесе. Менә шул ул рейтингларда сез һәр вакыт ниндидер урынны биләп торасыз. Кемнәр кертә анда сезне һәм бу рейтингларга карашыгыз нинди? Кемнәр керткән белмим, чөнки аңлашыла ки аларның теге андый төзүчеләр ул бит инде тегендер бер редакциялар белән кемнәр төзегәнен, редакция кемнәр ялаган, мин аларны хакта белмим. Үзендә андый дөрес әйткәндә рейтинг төзи торган командалар эшендә катнашкан булды. Ничектер аны тәҗрибә бар. Шуңа күрә миңа калса барыбер субъектив эш. Һәрхәлдә үзем кайсыдыр рейтингка тавыш бергәндә, барыбер үземнең карашымнан чыгып тавыш бергәнне беләм. Ул субъектив әйбер булырга мөмкин. Мин андый рейтингларга бик теге җитди карамас идем барыбер. Ул гомумик шундый караш әлбәттә туа, чөнки менә барысына да журналистлар гаепле. Журналистлар образын тудыра кешенең, менә миңа шулай бәхет илмайды, балачактан мәктәптә укыганнан бирле журналистлар белән күп аралашырга туры килде, шуңа күрә образны сез тудырасыз. Һәм инде аннан соң тырыша башлыйсың күбрәк шул образга туры килергә, тәңгәл килергә, бу җаваплылык өсти әлбәттә. Барбер кемдер күрә эшләгәнне, кемдер өметләр баглый һәм үзеңнең хезмәтеңне көндәлек менә хәзер вакытта көндәлек музей эшеңне, фәнни эшеңне, иҗади эшеңне барбер ниндидер шул кемнеңдер көткән, кемнеңдер куйган планкага, сиңа баглаган өметкә туры килергә тырышып яшисең, эшлисең инде. Бу рейтинглар турында соравымны юкка гына бирмәдем, чөнки менә без татарлар, без милләт өчен күп эшлибез, без дип әйтәбез. Сез, мин дә бәлки әз генә. Әмма алай да менә ниндидер глобаль танылу турында сүз алып барганда, Мәскәүдә анда бөтен дөньяга танылган кешеләр чынлап танылу ала, чынлап анар каһарман була. Без менә монда үзебезнең буткада кайныйбыз кебек, үзебезнең Казанда кайныйбыз кебек. Менә бу әз генә үпкәләтмиме сезне? Каядыр тышта, бәлки ул милләт өчен аның катылык эштә эшләмәгәндер, әмма ул анда бер-ике җырлап инде кеше булды зур хәрефтән. Менә сез күпме эш эшләп, әле дә шул бер кечкенә генә даирә эчендә генә ниндидер танылу бар. Миңа калса ул шулай булачак та, алга таба да һәм барыбер. Үпкәләтмиме бу сезне? Юк, чөнки беренчедән минем өчен бу тормышта мөһим, исән чакта мөһим минем якыннарның, минем туган авылдагыларның, минем туган районымдагы, Актанаштагы кешеләрнең мине белүе, мине хөрмәт итү, кадерләүе беренче чиратта. Барыбер син бит инде менә карыйсың артка һәм анда сине үстергән, этәргән, юнәлеш биргән кешеләр синнән канәгатьме, син аларга тиешле кадер хөрмәтне күрсәтә алдыңмы? Менә анысы мөһим минем өчен. Бердән, икенчедән, мин менә шушы биректән шушы бүлмәдә, шушы залда, безнең музейның китапханәсендә утырган вакытта, китаплар актарганда, еш кына китапларда бик сирәк ишетелә торган исемнәре, бик сирәк вакытта искә ала торган исемнәрне күрәм. Нидер язучылар, мәсәлән, Фәхри Язгат дигән бер шагыйрь булган. Аны ул 20-25 ел яшәгән һәм вафат булган. Аны бик сирәк кеше искә ала. Гальгаф дигән, Гали Галиев дигән шундый бер шагыйрь булган шулай. Аны бик аз кеше белә.
Менә мин киләчәккә карыйм шулай бер 50 елдан соң, 100 елдан соң ниндидер шундай китапханәдә утырып китапларны актарганда бер эзләнүче, бер яшь эзләнүче шулай берәр җирдә минем исемне берәр җирдә күрсә, берәр исемлектә монда Хәрәле мондый кеше дә булган икән дип. әйе, һәм менә шул кеше ачса шул исемне, минем исемне һәм шундай кеше булган икән, тагын бер-ике фактны туплап бер биографик белешмә язып куйса, дога кылып куйса, менә шул минем өчен мөһим, ул кадерле. Минем башкарасы килгән зур эшләр, алар барысы диярлек тар даирәгә кызыклы. Мәсәлән, шул ук минем Шәриф Камалның иҗатыннан, аның барлык язма корпусларыннан 6-7 томлык академик басма чыгарасы килә. Ул мөһим эш. Ләкин аның әһәмиятен, мөһимлеген аңлый торган кешеләр дөньяда күп түгел. Әйе, ул күп түгел, ләкин ул минем җанны җылыта. Шуңа күрә мин ул эшне башкарып чыга алсам, бәхетле булачакмын. Һәм башка шундый менә чынлыкта зур җитди булган эшлисе килгән эшләр бар. Һәм аларны кернәп эшләп тә барам. Алар барыбер ниндидер массалар өчен зур әһәмиятле булып күренмәскә мөмкин. Минем сыман хыялый галимнәр, яшь иҗатчылар, алар бик күп чынлыкта. Һәм без барыбыз бергә ниндидер бер агымны тәшкил итеп, зур ташкынга үрелеп асылда барыбер милләтнең бүгенге язмышын язабыз инде. Ул теге яшерен батырын да түгел, үзеңне мактату да түгел инде, ләкин ул асылда шулай. Менә шул комплекслы караганда миңа барысы да бик җитәрлек. Менә милләт язмышы турында сөйләшә башлаганбыз икән. 10 елдан, 15 елдан бәлки милләтне ничек итеп күрәсез һәм татар телендә анда урын булыр микән? Бу сорауны миңа әйтә башлаган вакытлар ул как раз ничә бер шул 10-12 ел элек булгандыр. Менә мәктәптә укыган вакытта интервьюлар биргәндә андый сораулар яңгырый иде инде. 10 ел үтте, милләт барыбер исән, тел исән. Кайбер урыннарда, кайбер мәсьәләләрдә без артка киттек, кайбер урыннарда без алга киттек. Шуңа 10 елдан соң да әле чагыштырмача тәртип булачак. Татарча яза белүче, укый белүче, иҗат итүче кешеләр әле җитәрлек булачак. 100 елдан соң нәрсә булыр? Ансы башка. Әмма алай да менә шәхси сөйләшүләрдә сезнең әйткәнегез булды. Мөгаен татар теле ул элиталар, зыялылар теле генә булып калыр дип. Менә моңа нинди мәгънә салынган, нәрсә турында бу сүз? Хәзерге күпме көтергә аны менә. Хәзерге җәмгыятьтә барыбер, мәсәлән, бар бит ниндидер борынгы телләрне белүчеләрнең җәмгыятьләре. Алар күп түгел. Мәсәлән, шул латин телендә сөйләшә торган кеше дөньяда күп түгел. 1000 кеше бар микән инде? Латин телен белүче кешеләр күп, ә латин телендә сөйләшә алучы, шул дәрәҗә телен яхшы белүче кешеләр бик аз. Ләкин менә латин теле үле тел, ләкин ул тел тормышта барыбер күп кешегә кирәк була торган тел. Табибларга, юристларга, менә безнең сыман теге борынгы текстлар белән эшләүчеләргә татар теле дә аның бер киләчәгенең бер варианты, бер траекториясе шундый буларга мөмкин. Бу телдә сөйләшүче кешеләр безнең 2-3 миллион булмас, 500 мең булыр, 100 мең булыр, аз булыр кыскасы. Әмма бәхет булыр иде әгәр дә менә шушы 100 мең калган кеше барысы да уңышлы, зыялы, сыйфатлы кешеләр булса. Татарлар кимесә, бәлки ярар кимесеннәр, ә менә бу кимегән хәлдә дә безнең сыйфатыбыз яхшы булсын иде. Татар телендә сөйләшүче кешеләр иң абруйлы, иң зыялы, иң булдыклы, үзләренең юнәлешләрендә, техник юнәлештәме, бизнестамы, IT-дамы, фәндәме, гади үзенең хезмәтендәме, барысы да уңышлы кеше караганда аптырап карарлык кешеләр булса, безнең нәкъ менә милләт дигән төшенчәгә бернинди куркыныч янамас иде. Безне Актаныш гимназиясенә тәрбияләгәндә безгә шул идеяны сеңдерергә тырыштылар үз вакытында. Менә сез милләтнең киләчәк зыялылары, безнең менә мәктәптә лозунглар, хәтта менә диварларга эленгән шигырьләр шундый сүзләр инде әйтелгән иде. Милләтнең киләчәк зыялылары, сез уңышка ирешергә тиешсез. Безне шулай программалаштырдылар. Һәм безнең күбебез чынлап та шушы идеяга бик сирәгебез генә ул хакта турыдан-туры әйтергә мөмкин, мин шушы идеяга ышанам дип. Әмма үзенең гамәле белән, эшчәнлеге белән безнең классташлар шушы идеяларны гамәлгә ашырып киләләр инде барыбер. Сыйфатлы булырга тиеш татарлар, ул очракта югалу мәсьәләсе ул инде башка урында торачак. Мин шулай татар гимназиясе тәмамлаган кеше, шулай шундый лозунглар белән тәрбияләнгән бала. Безнең сыйныфташлар арасында
1-2-3 кешенең баласы татарча сөйләшә. Менә бу аяныч хәл түгелме? Аяныч хәл әлбәттә. Бу теге яки бу Димәк, тәрбия генә җитми, димәк, мәктәп кенә җитми. Мәктәптән соң булачак траекторияны да барыбер без күзәтеп барырга тиеш. Бигрәк тә шундый аз санлы, саллы мәктәпләр очрагында, менә Шәһабетдин Мәрҗани гимназиясе, Актаныш гимназиясе кебек, Адымнар мәктәпләре кебек, андый мәктәпләрдән чыккан кадрларны һәрвакыт барлап, аларның үсеш траекториясын карап торырга кирәк. Менә безнең гимназистларның ничектер шундый бер берләшмәсе азмы-күпме яшәп килә. Без бер-беребезне карап барлап торабыз һәм ничектер барыбер менә кемнәрдә ул идея бигрәк тә янып яшәп тора. Без инде иптәшләребезнең дә милли идеядан бик ерак китмәүләрен телибез һәм безгә ярдәм итешәбез дигәндә инде. Менә ул идеяның барлыгына мин нәрсә кайчан инана башладым? Аның яшәвендә безнең классташларда мәктәптә укыган вакытта телгә, мәдәнияткә, шул гуманитар өлкәгә гомумән игътибары булмаган сыйныфташларым үзләре менә инженер булып киткәч, шул техник өлкәдә эшли башлагач, барыбер Казанга монда нәкъ менә безнең йорттагы татар чараларына махсус килә башлагач, татар операларына, татар спектакльләренә йөри башлагач, мин аңладым, димәк, еллар үткәч, бу программа эшли башлый икән барыбер, ихтыяҗ туа һәм сеңдерелгән идеялар барыбер эшли. Нәрсәдән рәхәтлек аласыз? Менә ашау, мәсәлән, ризык, сәяхәт итү, китап уку. Әмма китап уку бу инде сезнең очракта монысы аңлашыла. Башка әйберләр. Мәсәлән, ауга бару, анда балык тоту. Минем теге мин яңарак кына аңладым ул әйберне. Мин уйлаган юк иде. Миңа бик зур ләззәт бирә торган бер эш, вакыйга ул серләрнең шишелеше. Менә миңа кайчак бирәләр шундый берәр йөкләмә, менә шу китапны, шу текстны яки башка шундый бер әйберне ачыкла, аңла, расшифровкасын яса дип, кыскасы шундый бер интеллектуаль бирем. Инде катлаулы бер бирем, детектив сыман эшләп утырасың, эзләп утырасың, актарынасың һәм төбенә барып җитәсең, ачыклыйсың ул серне. Менә бу китапның хуҗасы, шу әйбернең хуҗасы кем булган, ул нинди кеше булган? Менә шу детективлык миңа бик нык ләззәт бирә. Менә баналь әйберләр, менә көнкүрештә булган инде баналь әйберләр. Без инде күп акыл саттык, монда просто галстукларсыз сөйләшү булсын әле. Тәмамланган эш миңа ләззәт бирә. Шуңа күрә, мәсәлән, ял көнне өйне тәртипкә китерү, авылда булган чакта бакчада эшләү, миңа чисталык һәм чистарту ошый. Мин хәтта шул интеллектуаль хезмәткә дә көчле энергияне шуннан алам. Капкарагыз әле бу балны. Балда. Аннары күп кенә тамашачылар, күп кенә сезнең йөрәкне яуларга тырышучы кызлар да бар бит инде. Менә тамашачылар арасында да андыйлар бардыр бәлки. Айдар Шәйхинең йөрәген яулар өчен нинди хатын-кыз, нинди кыз булырга кирәк? Нетривиальный булыр. Ул нинди? Шундый бер момент бар. Барыбер кеше аңларга тиештер синең эчке дөньяңны һәм шул исәптән менә нәрсә турында мин борчылам, нәрсә мине борчый. Шуларның мәгънәсен, шуларның кыйммәтен аңларга тиештер ул кеше. Бүтән кеше дә барыбер әзер түгелдер менә шулай фән белән инде хыялы әйберләр белән шуның кешене кабул итәргә. Һәм миңа бик авыр булыр иде, әгәр дә минем янда кеше һәрвакыт бик гади әйберләр турында уйлап яшәсә. Әлбәттә, янда приземленрак җирдә ике аяк астына басып торган кешенең булуы кирәк, әмма бөтенләй дә шундый уйлар белән яшәгән кеше белән тору бик авыр булыр иде. Тормышмы бу дип яшәр идең аннары. Тагын сәяхәтләр дигәннән. Сәяхәтләр миңа ошый. Еш буламы сезнең? Командировкалар күбрәк була.
Ләкин командировкалар, без бик бәхетле кешеләр, музейчиклар, без барыбер командировкаларда, музейларда булабыз. Шуңа күрә бик бәхетле, мин төрле матур урыннарны күреп, кешеләр музейларның, индер оешмаларның күрми торган өлешләрен дә күреп кайтам. Фондларын, ябык урыннарын, шуңа сәяхәтләрне яратам. Һәм ул да ләззәт бирә. Сез шәйшегез, мин озакка бирергә тырышырмын соравына. Нинди музыка тыңлый Айдар Шәй икән? Бәлки тыңламыйдыр. Ничек ял итә Айдар Шәй икән? Бәлки ял итмидер. Кемгәдер ял итмим булып тоела. Ләкин мин ял итәм, ләкин сирәгрәк. Актанышка кайтасыз. Актанышка кайтып, дуслар белән аралашып, онытылып алып, шулай телефоннарны сүндереп. Музыка мин бик күп тыңлыйм, һәм мин бик күп төрле музыка тыңлыйм. 70-нче, 80-нче, 90-нчы еллардагы Британия рок музыкасы һәм инди рок музыкасы, татар альтернатив музыкасы, Гауга төркемен, Айдар Исаков дигән яшь музыкант тыңлый башладым, башкорт музыкантын. Классик безнең музыканы, безнең музейда пластинкалар бар. Мин шулай пластинкалар тыңларга яратам, шул исәптән. Ну, минем музыкаль зауык киң кырлы, күп төрле, ләкин анда төрле кешеләрдән уртаклыкны табу бик җиңел. Шуңа музыка ягыннан менә минем күңелгә хуш килердәй трекларны күп кешеләр табып җибәрә ала. Музыка аша минем йөрәгемә үтеп керү җиңелрәк. Тапшыру ахырында сезгә бер диагноз куясым килә. Сез трудоголик. Һәм шуңа күрә тапшыруны да эш белән төгәлик әле. Алга таба нинди хыяллар белән яшисез, нәрсәгә омтыласыз? Үзегезне анда 10 еллардан соң кем итеп күрергә теләр идегез? Галим плюс Нәрсә генә эшләсәм дә, кайда гына булсам да, минем якыннарыма һәм халкыма папсы яңгыраса да инде хезмәттә буласым килә, файдалы кеше буласым килә. Миңа бик күп кешеләрнең игелеге тәтеде. Бик күп кешеләр миңа ярдәм итте гомер буена, һәрвакыт балачактан бирле, һәм мин ул кешеләргә миннән аларның игелекләре артып кайтсын иде дигән теләгем бар. Шуңа күрә файдалы, рәхмәтле һәм хезмәттәге кеше буласы килә. Фәндә буламы ул, башка юнәлештә буламы? Иң төп амбиция минем шул. Ашыгызмы? Нихәят. Сез кайсысы?